Хөрмәтләм дуслар, узган серияда без төрле океаннар турында сөйләштек. Сез җирнең көньяк ярым шарында иң җылы һәм тузлы океан урнашканлыгын беләсезме? Әйе, бу Hind океаны. Үзенең мәйданы буенча ул океаннар арасында 3нче урында тора. Аның уртача тирәнлеге 4 километр шамасы. Ә иң тирән урыны 8 километрга кадәр булырга мөмкин. Hind океаны сулары бер юлы берничә материк – Австралияны, Африканы, Евразияны юа. Hind океаны моннан 150 миллион еллар элек барлыкка килгән. Бу аның башка океаннар белән чагыштырганда яшьрәк булуын аңлата. Аның акваториясе 5 диңгезне үз эченә ала һәм нигездә иссе тропик климат хөкем сөргән җир өслегенең бер өлешен алып тора. Кызык, Hind океаны суларында кемнәр яши икән? Hind океаны яшел, көрән һәм кызыл су үсемнәренең яшәү урыны. Аның тропик киңлекләре зур булмаган тирәнлектә үсүче кораллар өчен менә дигән урын. Шулай ук анда диңгез керпеләре, кыслалар һәм үзенчәлекле балыклар яши. Hind океанының көньяк утраулары пингвиннарның яшәү урыны. Анда шулай ук түлән, кит, ташбака, кальмар, медуза һәм оча торган балыкларны очратырга мөмкин. Шаян Галим белән теләсә кайсы сорауга җавап табарбыз.